Озак уйлап торган арта, миннән сиңа сәлам тапшыруының бер тармагы буларак, зур ширеклегә сәлам дигән аерым бер рубрика ачарга булдык. Шуңа күрә, дуслар, языгыз, сезнең бар кытлауларыгызны иншаллах җиткерербез. Безнең яраткан тамашачыларыбыз, Мавлютовлар гаиләсе, Хава апа һәм Айса абыйдан тагын бер кытлау хаты алдык. Бүген 16 март көнне аларның иң кадерле кешеләре, сеңелләре, апалары Галия Фәритовна Фахретдинова үзенең матур туган көнен каршы ала. Шунлыктан туган авылыгыз Ширекледән ерак Санкт-Петербург шәһәренә без шатланып сезгә махсус кытлау сәламе җиткерәбез. Аны аңлавыгыз буенча җиңгәгез Хава һәм барча Мавлютовлар гаиләсе сезгә юллыйлар. Галиябез турында бер китап язарлык, дип башлана әлеге кытлау хаты. Мин гаиләләренә килен булып төшкәндә, Галия әллә инде малайлар янында үскәнгәме, апасы булмагангамы, бик җылы һәм якын итеп мине кабул итте. Шул көннән алып, без аның белән бер сүздән булып, бар серләребезне уртаклашып, матур гомер итәбез. Бер үк күз генә тимәсен безгә. Галиябез бар яктан да җитеште. Ул тормыш иптәшенә тугрылыклы хатын. Аны бәхетле итеп 3 бала туып бирүче назлы әни. Һөнәренә тугрылыклы булып калган олы хәрефтә табибта. Өлкән улларына 19 яшь инде. Иң кечкенә безгә ни бары 1 яшь кенә. Шунлыктан Галиябез әлегә декретта утыра. Галия уңган, акыллы, тыйнак һәм бик сабыр. Аны мин күпләргә үрнәккә дә куяр идем. Ул әти-әнисенең йөрәкләренә рәхәт бирер өчен туган кыз бала. Наҗия Абдулкадировна һәм Фәрит Амирович Галияне Ходай бүләге диләр. Кайнанасы белән кайнатасы да аны бик нык яратып, хөрмәтләп яшиләр. Аның асыл тәрбиясе өчен әти-әнисенә гел рәхмәтләр укыйлар. Яраткан сеңелебез, апабыз, кызганыч бик ерак яшисең. Шуңа күрә бәйрәмеңдә янәшәңдә була алмыйбыз. Ләкин без күңелебез белән синең яныңда. Һәм әлеге кытлау сәламебез дә сиңа туган авылыңнан җылы язгы җилләр белән бергә безнең яратуны һәм сагынуны да җиткерер дип өметләнәбез. Галия дигән исемең бигрәк килешеп тора. Сизәбез без, килерләр дип ул хәзер табын кыра. Җитте синең туган көне. Кытлауларны кабул ит. 100 яшеңә кадәр җаным шундый матур булып җит. Еракларга бармасак та сәламнәрне юллыйбыз. Сине бер генә сәгать тә сагынмыйча тормыйбыз. Балаларың сиңа бары шатлык кына китерсен. Яраткан ирең дә бүген бәйләм чәчкә китерсен. Алтыныбыз, күз нурыбыз, яратабыз үзеңне. Гел күриек без шатланып, ышкын сипкән күзеңне. Хөрмәтле Галия Фәритовна, матур туган көнегез уңаеннан юлланган бар теләкләргә без дә кушылабыз. Һәм зур Ширекле авылыннан бер туганнарыгыз Мавлютовлар гаиләсе юллаган музыкаль бүләкне сезгә җиткерәбез. Бәхетле булыгыз. Тормыш дигән куласа да әйләнәбез туганыбыз. Тормыш дигән чын барлыкта табылабыз, югалабыз. Берсе янсәң меңкәйенән гомерем шулай бара. Кеше булып калыр өчен бу дөньяда яшәп кара. Берсе янсәң меңкәйенән гомерем шулай бара. Кеше булып калыр өчен бу дөньяда яшәп кара. Вакыт чаба, туктап тормый, тик тормас бер чаптыр мине. Айлар үтә, еллар үтә, ярыштагы атлар мине. Берсе янсәң меңкәйенән гомерем шулай бара. Кеше булып калыр өчен бу дөньяда яшәп кара. Берсе янсәң меңкәйенән гомерем шулай бара. Кеше булып калыр өчен бу дөньяда яшәп кара.
Күз күреме ерақлықта Ола бара өткен yıllar Тек жүректен кетмей қала Шу yıllarda туған жырлар Бір сүйенсем мүмкінен Ғұмыр солай бара Кеші болып қалыр үшін Бұ дүнияда ешіп бара Бір сүйенсем мүмкінен Ғұмыр солай бара Кеші болып қалыр үшін Бұ дүнияда ешіп бара Бір сүйенсем мүмкінен Ғұмыр солай бара Кеші болып қалыр үшін Бұ дүнияда ешіп қара қазақ Бір сүйенсем мүмкінен Ғұмыр солай бара Кеші болып қалыр үшін Бұ дүнияда ешіп қара Кеші болып қалыр үшін Бұ дүнияда ешіп қара Бұ дүнияда ешіп қара Зур Şiritli авылында яшәүче мөхтәрәм милләттәшләр, әгәр якыннарыгызны котларга сезнең дә теләкләр туса, безгә языгыз. Элемтәләр өчен телефонны сез үзегезнең экраннарыгызда күрәсез. Киләсе очрашуларга кадәр хуш, сау булыгыз.